считаю, что депутатский корпус 6-го созыва справился с задачами, с вызовами. Татарстан парламентінің 6-ші чакырылышына моңарчы булмаган шартларда эшләргә туры килде ди Фәрит Мөхәммәтшин. Башта коронавирус, аннары СВО яшәешкә төзәтмәләрен кертте. Жоғалтып қаралы бірден бір олаңны. Бұл СВОда. Яйіріңні, тұрмыш иптәшіңні. Ләкин сөйләшіп, отырып, ортақлашып, ниндидер мәдди ярдәм күрсәтеп, вакытлычамы киләчәккәме. Авырлыкларның бер өлеше Россиягә карата икътисади чикләүләр кертелү белән бәйле. Республикада җитештерелгән товарларны якын чит илләргә чыгару ихтыяҗы туа. Бу нисбәттән бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре белән парламентара хезмәттәшлек ныгый. Азия белән Татарстан арасында күпер салырга республика рәисе ярдәм итә. Теге 100 КАМАЗны матур иттереп буяп, анда безнең бина янына куйсаң да, дәүләт советы янына аны сатмасаң файдасы булмый бит инде. Шуның өчен бу мәсьәлә бик үткен, кискен булып чыкты да, менә Рустам Галиевичне күреп торасыз. То монда, то тегендә, то монда, то тегендә. Канун чыгару эшчәнлегенә килгәндә, Дәүләт Советы Думага 21 закон тәкъдиме белән мөрәҗәгать иткән. 4-се федераль дәрәҗәдә кабул ителә, калганнары федераль казнадан акча бүленүне күздә тота. Журналистлар сорауларга күчә. Ватанпәрвәрлек турындагы законга ни өчен ихтыяҗ артты? Нигә миграция канунын Россия дәрәҗәсендә яңартырга җыеналар? Татарстан законнарын федеральнекенә тәңгәлләштерү 53%-ка җиткән. Бу парламентның төп вазифасына каршы килмиме ди каләм ияләре. Но если все будет Москва брать на себя и решать, будут кивать на Москву, с себя ответственность снимать. Вот это не я решил. Это Москва, он приняла закон, идите туда. Мне кажется, что понимание этого после последней встречи с депутатами Государственной Думы от Татарстана, мы тоже этот вопрос подняли, они тоже поддержали, сказали, совершенно правильную постановку вопроса и ваша озабоченность. 7-нче чакырылышта депутатлар составы яңарырга тиеш. 100 кеше сайлана. 50-се сайлау, 50-се бер мандатлы округлардан. Сайлаудан соң актив кешеләр килүенә өметләнә парламент рәисе. Нам нужно и обновление, конечно, и сохранение костяка этого депутатского корпуса, проявивших себя депутатов, значит, авторитетом пользующихся у населения. Нам крайне необходим активный, выражающий интересы всех жителей республики парламент, Госсовет. Журналистлар Дәүләт Советын алга табада җитәкләячәксезме дип кызыксынды. Этот вопрос требует очень тщательного изучения, обговора и с раисом республики. Конечно, и опыт достаточно большой, наверное. Но я сейчас свою задачу вижу. Вот почему я участвовал в праймерис. Я секретарь одной из самых крупных партийных организаций в стране. Я мог, конечно, сказать: до свидания, ребята. Парламент закончил деятельность, последнее заседание я провел, награды вручил, спасибо сказал, я отдыхаю. Не позволяет мне моя совесть и мое воспитание вот так кинуть и бросить все на свете. Матбугат очрашуын Фәрит Мөхәммәтшин журналистларга зур рәхмәт әйтеп тәмамлады. Вам большое спасибо. Госсовет самый открытый для вас и для населения орган власти Республики Татарстан. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.